Һәр гаилә тарихы шулай башлана. Чәчәкләр, ак күлмәк, йөзләрдә елмаю. Узган елгы җанисәп барышында Татарстанда 16 яшьтән өлкәнрәк булган 3,53,600 кеше гаилә хәле турында мәгълүмат биргән. Шуларның 2 миллионга якыны гаиләле, 594 мең кеше бер тапкырда өйләнмәгән яки кияүгә чыкмаган. Гаилә безнең өчен иң зур байлык. Ул бер-беребезне яратырга һәм хөрмәт итәргә өйрәтә. Безгә барлык авырлыкларны җиңәргә көч бирә. Нәкъ менә гаиләдә әхлакый һәм рухи кыйммәтләр, милли һәм мәдәни традицияләр тапшырыла. Бу Рөстәм Миңнехановның еллык юлламада әйткән сүзләре. Татарстанда бу юнәлештә зур эшләр башкарыла. Иң яхшы гаиләләрне хөрмәтләү дисеңме, әниләр өчен төрле конкурслармы, авылда яшәүчеләр өчен социаль түләүләр. Быел гына республикада башка бер төбәктә дә булмаган ата-ана фидакарлыгы медале булдырылды. Әмма булар гына җитми күрәсең. Җанисәпнең тагын бер нәтиҗәсе сөендерә торган түгел. Соңгы 10 елда бездә 262 меңнән артык кеше аерылышкан. Аерылулары бер хәл, белгечләр моның нигезендә җитдирәк проблема ятуын әйтә. Гаиләләр таркалгач балалар тумый, халык картая, үлүчләр саны да бөтен дөнья буенча зур. Әлеге факторларның барысы да милләт вәкилләренең, шул исәптән татарларның кимүенә китерергә мөмкин. Гаилә ул дәүләтнең ячейкасы диләр. Ә менә шушы матур ячейкалар күп булуы ул бик зур дәүләт өчендә, хөкүмәт өчендә байлык. Телне һәм милләтне саклыйк дисәк, гаиләләрне сакларга тырышырга кирәк, ди Татар гаиләсе фонды директоры. Яшьләр хәзер гаилә корырга ашыкмый. Өйләнгән яки кияүдә булган татарстанлыларның күпчелегенә 35-39 яшь. Бу аларның соңлап өйләнешүен күрсәтә. Нинди генә куйган максатка ирешсәң дә, әгәр дә син гаиләң матур булып, гаилә белән бергә максатыңа барасың икән, ир хатынны, хатын ирне хөрмәт иткән вакытта безнең җәмгыятькә гел уңай, безнең җәмгыятькә дә уңай. Балалар туа, демографик күрсәткечләр арта. Ул бит инде бакчадан башлана. Менә кыз белән малай уйныйлар, әти белән әни булып уйныйлар, уенчык белән уйныйлар. Берсе машина белән уйный, берсе курчак белән уйный. Кыз баланың күкрәгендә һәр вакытта курчак. Димәк, бу кыз бала шулай итеп үзенең әни буласын кичкенәдән тыеп, аны әзер булырга тиеш. Әти малайлар инде, алар гаиләнең сакчысы. Гаиләләрнең ныклы булуына тел һәм милләтнең киләчәге бәйле. Бу атнада Татарстан фәннәр академиясендә түгәрәк өстәл узды. Анда академиянең гаилә һәм демография үзәге уздырган фәнни тикшерү нәтиҗәсен игълан иттеләр. Галимнәр Татарстанның 9 районында яшәүче 1300 татар кешесе арасында сораштыру уздырган. Аларның 78% гына туган телләре дип татар телен атаган, 12% татарчаны да русчаны да туган теле дип саный. Аралашканда алар улы буын кешеләре белән 90% чиракта гына татарча сөйләшә икән, ә менә балалары белән аралашканда бу сан 80%-ка кала. Татарча сөйләшәсезме үзегез? Юк. Ә балаларыгыз белән? Юк. Нишләп? Я сама росла в татарской семье, но со мной разговаривали по-русски, поэтому мне сложно по-татарски. Татарча сөйләшәсезме? Сөйләшәм. Сөйләшәсез гаиләдә. Ә менә ничек телне әйтик инде аның татар булуын ничек дип аңлатасыз? Әнисе татар булгачны, ул значит татар телен белергә тиеш. Әтисе рус, шуңа күрә ике телне дә белә. Ә балагыз сөйләшәме татарча? Юк. Нишләп? Өйрәтмәдем. Аннары өйрәтермен әле. Шушы сүзләр баланы туган теленнән, димәк, милли үзаңыннан мәхрүм итүнең юл башы ди белгечләр. Баланың хәтере 3-тән алып 6 яшькә кадәр вакытта аеруча яхшы була. Туган телне шушы вакытта өйрәтмәсәң, аннары соң булуы бар. Данилга нинди яшәшәләкте микән, Данил? Әйт әле, Василия, кәбестә. Нинди соң ул кәбестә, Данил? Ясен. Тагы нинди? Биектаудагы Сандугач балалар бакчасы. Хәзер монда 300-дән артык бала йөри. 14 төркемнең 6-сы татар. Ачылганда берәү булган. Баласын кайсы төркемгә бирәсен әти-әни хәл итә. Монда да гариза язып. Әмма гариза язар алдыннан монда еш кына әти-әниләргә милли үзаң турында сөйләргә туры килә икән. Әти-әнине үзен өйрәтергә кирәк. Әзрәк кенә алар бит яшьләр, 22-23 яшьлек әти-әниләр киләләр. Алар үзләре дә белеп бетерми. Алар гаиләдә бәлки чынлап та гел русча гына сөйләшергә өйрәнгәннәрдер. Менә шушы кайбер нюансларын әйтеп күрсәткәннән соң, әти-әниләр бөтенләй икенче төрле уйлый башлыйлар. Демография белгечләреннән тагын бер кызыклы факт. Ул күп балалы гаиләләргә кагыла һәм бу гаиләләрдәге әти-әниләргә җаваплылык өсти. Если в татарской семье действительно есть 3 ребенка, то первому и второму ребенку
Үш бала тәрбияләүче татар гаиләсендә гадәттә беренче һәм икенче бала туган телдә иркен аралаша һәм сөйләшә. Тик менә өченче балага никтер игътибар җитми. Безнең өйрәнүләр шуны күрсәтте. Өченче бала телне начаррак белә, күбрәк русча сөйләшә. Такое размывание. Татар телен бит мәктәпләрдә укытырга кирәк, сүз дә юк. Ә мәктәпләргә татар телен укырга барыр өчен генә дә бит гаиләдә татарча белә торган балалар кирәк. Шунарга күрә балаларны гаиләдән татар теленә өйрәтү әнинең бурычы, әти әнинең бурычы. Ризаэддин Фәхретдиннең гаиләдә әти-әни биргән тәрбияне бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмый дигән сүзләре бар. Милли аңы формалашмаган бала үзе үсеп җиткәч тә татар гаиләсе корыйм әле дип уйламый, миллилеккә игътибар итми. Менә шушы чылбырның өзелмәве мөһим. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.